Amisiz, sog'misiz, hurmatli do'stlar, iптәшләр. Bu kliplar yarışı top klip hit parada. Hit paradda kliplar o'zaro yarış olib borgan orada tabiatda kuzning motorayib kelүе һәм җәйге атмосфераның юкка чыгып баруы сизелә. Кемнәрдер нәкъ менә көз җитеп, көннәр суыта башлагач кына җәйне искә алып сагына башлыйлардыр. Бу хис күп кенә безнең җырчыларда да бар икән. Шулай итеп, көзге чорда мин сезгә тагы бер кабат узган җәйне искә алып, җырчы иптәшләр белән булган 3 иң истә калган вакыйгаларын тәкъдим итәрмен. Ә шул арада сез дә уйлап карагыз әле. Узып киткән җәй көннәрендәге сезнең белән булган хәлләрнең кайсыларын иң истә калганнар рәтенә кертергә була. Атна дәвамында клиплар сез юллаган тавышлар нәтиҗәсендә үзара көрәшәләр һәм араларыннан бер клип иң аз тавыш җыйган клип булып чыга. Ә инде без аның белән сау булашабыз. Таянырда ятырак, калты җилеккә барам, тормышымда һәр чак сизәмен. Үтәгән еллар әти, калган яхшылыгың, кайтарасын сиңа Хәзер күңеллерәк хәбәр. Бер киткән клип урынына икенчесе көрәшкә кушыла. 13-20 номерына топ клип сүзе белән башлап, клипның коды белән тавышлар юллагыз. Кем белә, бәлки нәкъ менә яңа килгән клип киләсе атнаның лидеры булып куяр. Yazılar җитте, йөрәк минем урыныннан кузгалды. Җир сагынып, кояш нурын үзенә тартып алды. Сөю дөньясы ишеген иркенләп ачып кердем. Язның беренче шәшәген тик сиңа өзеп бирдем. Язларда сине эзләдем, язларда сине таптым. Язның беренче шәшәген тик сиңа өзеп бирдем. Язның беренче шәшәген үзеңә өзеп бирдем. Безгә күчте, нурлы йөзең кызарган. Язның шомыр салкыннары узып китәр бераздан. Сөю дөньясы ишеген иркенләп ачып кердем. Язның беренче шәшәген тик сиңа өзеп бирдем. Язларда сине эзләдем, язларда сине таптым. Язның беренче шәшәген тик сиңа өзеп бирдем. Язның беренче шәшәген үзеңә өзеп бирдем. Табигатькә ышанмагыз, гел үзенекен итә. Гашыйк булсаң, кавышырга елның бер көне җитә. Сөю дөньясы ишеген иркенләп ачып кердем. Язның беренче шәшәген тик сиңа өзеп бирдем. Язларда сине эзләдем, язларда сине таптым. Язның беренче шәшәген тик сиңа өзеп бирдем. Язларда сине эзләдем, язларда сине таптым. Язның беренче шәшәген тик сиңа өзеп бирдем. Сөю дөньясы ишеген иркенләп ачып кердем. Язның беренче шәшәген тик сиңа өзеп бирдем. Язның беренче шәшәген үзеңә өзеп бирдем.
Резда апа Шарафиева bir вакытта да ашыгырга яратмый икән. Ул каядыр барасы булса, 3 сәгать алдан килеп утырырга мөмкин. Ләкин менә һәр вакыт ул теләгәнчә генә булмый. Җәй көне иңистә калган көне Сабан туй чорына туры килә. Ул бер көн эчендә Азнакай, Актаныш районындагы Сабан туйларда, ә кичен Шаллыда бер зур бәйрәмдә чыгыш ясап өлгергән. Әле юл йөргән вакытта адашып та алган. Ә инде төнлә Минзәлә районында үзенең туган авылына кайтып йоклаган. Менә шундый өлгер һәм оста машина йөртүче дә булып чыга узган атнаның премьерасы Резда Шарафиева. Ömür şişmem aktı üsküyüne Sizmedim de ağıp ütkenen Nige şulayr telebin iken Nişletmiş itlep ütmeden Yaşlığımının nazlı şişmesine Kabat kaytır idem eğlenip Uzağımının aşı sağışları Ağıp gider kebek beylene Uzağımının aşı sağışları Ağıp gider kebek beylene Nişavası şişmeyinde şulay Uz jayına ağa mınlanıp Tıyğılarım yaşlık mizgilinde Alsam ide şunda yuğalıp Yaşlığımının nazlı şişmesine Kabat kaytır idem eğlenip Uzağımının aşı sağışları Ağıp gider kebek beylene Appak duman sarıgan Yolun kurmi mağın işitten Kungelemde yana jırlar tuva Mağınarda kilgen dişitten Yaşlığımının nazlı şişmesine Kabat kaytır idem eğlenip Uzağımının aşı sağışları Ağıp gider kebek beylenip Yaşlığımının nazlı şişmesine Kabat kaytır idem eğlenip Uzağımının aşı sağışları Ağıp gider kebek beylenip Uzağımının aşı sağışları Ağıp gider kebek beylene Ağıp gider kebek beylene Илназ Фазлыев җәй көне туткан 28 килограммлы балыгы белән мактанды. Нәрсә белән тутканны әйтмим, сер булып калсын ди. Әллә ялганмы шунда? Ләкин менә балык тутарга яратканын үзем белеп алдым. Шулай ук хатыны белән 40 литр кайын җиләге җыйдык ди. Алай-булай җир җиләге белән бутамадым икән дигән шигем бар.
Әміне үшіншісі, енді 3 ел бойы отпуск алғаны булмаган. Бу җәйдә ниһаять көтеп алган ялларын биргәннәр. 3 ел ял итмичә эшләсәгез, сезгә дә Илназга сыман ялда балыкның бик зурысы, ә кайын җиләгенең бик күп урынлысы туры киләчәк. Яшәргә, дусларыша берләшик, туган илдәш икәнегә. Ихласы таны тырышы каш, алыдыныгы эшләре, бар яктан сәләтле без авыр яшьләре. Ихласы таны тырышы каш, алыдыныгы эшләре, бар яктан сәләтле без авыр яшьләре. Çıqqan, şol jirdən alğan köş, jirlərdə şınıqqan. İxlası tanı tırışı qaş, alıdınığı işləri, var yaqıtan sələdli biz al yaşləri. İxlası tanı tırışı qaş, alıdınığı işləri, var yaqıtan sələdli biz al yaşləri. Kuzgata taularını kubarıp qalısını turmuşda bizden soň nur bulup İxlası tanı tırışı qaş alıdыныğı işləri var yaqıtan sələdli biz al yaşləri İxlası tanı tırışı qaş alıdыныğı işləri var yaqıtan sələdli biz al yaşləri İxlası tanı tırışı qaş, alıdыныğı işləri var yaqıtan sələdli biz al yaşləri var yaqıtan sələdli biz al yaşləri biz al yaşləri Top-Clip Hit-Parada rezidentlarının uzgan şeylerini nişit ütkərüyü haqında alğa taба söyləyini əli devam etərbiz. Əligə qısqa gına reklama çıqarılışı. Liliya Gimadiinova. Onun turmuşunda en көңіллі вакыйгаларның берничәсе нәкъ тәменә узган җәйгә туры килә. Үзегез тыңлап карагыз. 7 июньдә аның икенче улы туа. 29 июльдә ул үзенең 30 яшын тутыра. Һәм алар августта яңа фатир алалар. Җәйнең кайсы аен гына алма, Лилия өчен алар берсеннән-берсе татлыклы. Sen gene meni anlaysan, ömrün bağışlaysan, bassa sağış gözlerimini bir şılavuk başlaysan. Sen gene meni anlaysan, durmuşumni jaylaysan, elle qaylardan sezasin ko'nglimning qayg'usin. Yollarda
kıbık yatlıysın. Sen gına meni anlıysın. Naşar yakını kurmiysin. İrkelisinden azlıysın. Yatlarga da birmiysin. Sen gına meni, sen gına anlıysın. Sen ağına men gerek. Sen gına bet yaradasın. Sen gına meni, sen gına anlıysın. Sen ağına men gerek. Sen gına bet yaradasın. Sen gına meni, sen gına anlıysın. Sen ağına men gerek. Sen gına bet yaradasın. Sen gına meni, sen gına anlıysın. Sen ağına men gerek. Sen gına bet yaradasın. Sen gına meni, sen gına anlıysın. Sen ağına men gerek. Sen gına bet yaradasın. Sen gına meni, sen gına anlıysın. Sen ağına men gerek. Sen gına bet yaradasın. Sen ağına men gerek. Sen gına bet yaradasın. Булат белән Ләйсән турында шуны әйтә ала. Узган җәйдә алар Мин яфрак син чәчәк җырларына клип төшерделәр. Хәзер әлеге клип белгәнегезчә топ клип хит парадында. Икенчедән алар Олимпияның туган ягы Грециягә сәяхәт кылдылар. Һәм өченчедән Ләйсән Гимаеваның әти-әнисе Алабуга шәһәреннән Биектауга күчеп килделәр. Соңгы вакыйга Булат белән Ләйсән өчен үтә дә сөенечле. Her gülünde üç şeşege var, tabiat şuna konikən. Biz de bir tabiat balası, tabiat güleyirken. Bakilgenler bular diye sıkmazın başkaları da. Min yafrak, sin çiçek bulur, tibrelik başkaları da. Bakilgenler bular diye sıkmazın başkaları da. Min yafrak, sin çiçek bulur, tibrelik başkaları da. Şuna kübürkem bizde bir tanrılarından bu jirge indi girken. Var kelgenler bular diye sıkmazın başkaları da. Min yafrak, sin çiçek bulur, tibrelik bahçaları da. Var kelgenler bular diye sıkmazın başkaları da. Min yafrak, sin çiçek bulur, tibrelik bahçaları da.
жырның да үз күйі бар. Бишар белән тормыш күркәм, тормышыбыз күркәм булсын, барлап җырлык без иркәм. Бар килгәннәр булар диеп, сыклансын башкаларда. Мир яфрак, син чәчәк булып, тибрәлик бакчаларда. Бар килгәннәр булар диеп, сыклансын башкаларда. Мир яфрак, син чәчәк булып, тибрәлик бакчаларда. Мир яфрак, син чәчәк булып, тибрәлик бакчаларда. Мир яфрак, мин чәчәк булып, тибрәлик бакчаларда. Топ-клип хит парадының бірінші бишлігі тәмам. Икенче бишлегендә кемнәр һәм ниләр көтер? Алга таба шулар турында. Йөрәк ярам дип исемләнгән җырны башкаручы Рамил Галимҗановның узган җәе менә ничегрәк истә калган. Авылда мунча салган, улы белән балык тоткан. Һәм безнең сыман аның да җәй көне, туган көне. Һәм нәкъ менә җәй уртасында Рамил туган көн мәҗлесе оештырып, шактый кунаклар җыйган. Әгәр шушы чылбыр белән уйласак, туган көндә кунаклар башта балык ашаганнар, аннары мунча кергән булырга тиешләр. Yaktı ay, ona qarab jemeldi yıldızlar. Onlar bizning tüsli, eşkirsiz saf yüzlü, nur sibeler süyüleşir. Yakın lakin yırak ara, yazmağan bitip birge baltırgan. Kükke qarat ay hem yıldızının sağışın, sızlana yürek yara. Ay hem yıldızının sağışın, sızlana yürek yara. Sağışlanıp serleşe yıldız kemay, jitmi kullar bik yırak oralar. Barı tik vereme, sünmesin tik suyu, bu sağışını suyu davalar. Lakin yırak ara, yazmağan bitip birge baltırgan. Kükke
Ay hem yıldızının sağışın sızlana yürek yaram Kükke kara ay hem yıldızının sağışın sızlana yürek yaram Sızlana yürek yaram Sızlana yürek yaram Жырчы Вильдана узган җәйдә беренче һәм әлегә соңгы клибын төшерде. Шулай ук аның иң истә калган икенче вакыйгасы туганнары белән күрешү булган. Ә менә өченче вакыйганы Вильдана һич кенә дә исенә төшерә алмады. 3 ай буе искә алырлык 3 кызыклы вакыйгада булмагач, кызганып куйдым үзем. Бәлки күңелле һәм гомергә истә кала торган вакыйгалар көз көне булыр, Вильдана? Барысы да синең кулда. Бик күп йөрдем матур болыннарда, чәчкәләрен генә өзмәдем. Шул чәчкәләр бүләк итәр өчен сиңа килер юлны белмәдем. Гомрем буе йолдыз арасыннан күңлем белән сине эзләдем. Язмышыма бәхет кушар өчен бердән-берем сине тиңләдем. Гомрем буе йолдыз арасыннан күңлем белән сине эзләдем. Язмышыма бәхет кушар өчен бердән-берем сине тиңләдем. Зәңгәр күк йөзендә кыр казылары сәлам биреп безгә очалар. Алар гүя шиксез яратудан, мәхәббәттән күкне кочалар. Гомрем буе йолдыз арасыннан күңлем белән сине эзләдем. Язмышыма бәхет кушар өчен бердән-берем сине тиңләдем. Гомрем буе йолдыз арасыннан күңлем белән сине эзләдем. Язмышыма бәхет кушар өчен бердән-берем сине тиңләдем. Урманнарга кердем, адашмадым. Киң суларда yüzdüm, батмадым. Сине көттем, сиңа йөгереп килдем. Саф мәхәббәт сиңа сакладым. Гомрем буе йолдыз арасыннан күңлем белән сине эзләдем.
kavuşarışın birden birim sine dinledim. Hörmətli dostlar, әлегә кыска гына реклама чыгарылышы, аннары бу атнаның лидерларын билгеләп үтәрбез. Инде вакыты иткәнчә, бу атнаның пьедесталы 3нче урыннан башлый. Ринат Гильфанов бу җәйдә кышкы Олимпия башкаласы Сочига барып, спорт объектларын карап кайткан. Сочига соңгы тапкыр 14 ел элек барган идем ди. Элек күргән Красная Поляна авылында 3 көнә йорт булса, хәзер Европа дәрәҗәсендәге шәһәр ясаганнар дип Ринат шаклар катып кайткан. Бу спорт объектларында хәзер ни эшләрләр икән? Кызык. Менә шуны белер өчен булса да, мин анда тагын бер барам әле дип сөйләп китте Ринат. Син анда Ринат Акбаров өчен җан атырга бар. Чөнки бу елдан безнең көндәшебез хәзер Сочи хоккей командасы барлыкка килде. Ә бу Олимпия объекты булган Большой бу сарайының хуҗасы булып куйды. Мәхәббәтне минем күздән, минем сүздән син эзләмә, син эзләмә. Üstən gündür bizning bilan şahmat o'ynay. Hər kişiga rol berilgan. O'ynay biz uda biz turmush yo'lin. Barda vaqt bo'lsa sen men kelgan biz bu dunyoga. Байлық шотлық байғы дүнияда, бай дүнияда. Şirkeylәнә біздә шунда тәгәрибіз һәм қойнибыз. Кімдір іске юларыға, кімдір осқа. Син ізләмә мәхәббәтне, син табарсың бик тырышсаң минем жырда. Барда вакытлыча син мен келген біз бу дүнияға. Бай дүнияға. Барда вакытлыча байлық шотлық байғы дүнияда. Бай дүнияда. Син мен келген біз бұл дүнияға. Бай дүнияға. Барда уақытлыча байлық шотлық байғы дүнияда. Бай дүнияда.
Узган җәйдә иң истә калган эш вакыйгасы белән җырчы Сылу уртаклашты. Соль Илецкка Тузлы күлгә барып, рәхәтләнеп ял иткәннәр. Шулай ук Сылу музыкаль альбомын яздырып бетергән һәм улын 1 класска укырга биргән. Менә соңгысы 1 сентябрь көнне булса да, мәктәпкә әзерлек җәй буе барган булырга тиеш. Иркәлектән йолдызлары, синең битеңнән үбәләр, синең җаның шундый матур, яши күканда күбәләк, аның төсе яшел кызыл, аның уенда таптаю, тагын аз генә карасам, ышыклар китер мөмкин караңгыдан саклап берүк йөрәгеңне. Мин яратам синең иркен көлүеңне, һәм сокланам сиңа карап, тик үзгәрмә яшәргә яратасың, бары яшә әйдә. Аллыгылы чәчәкләрнең берсендә иснәми китләр, аларның арасында бит бер гүзәл чәчәк күксендә. Кошлар белән сөйләшәсең, серләшеп туймас йөрәгең, җимешем шундый булып кал, теләмим үзгәргәнен, караңгыдан сакла берүк йөрәгеңне. Мин яратам синең иркен көлүеңне, һәм сокланам сиңа карап, тик үзгәрмә яшәргә яратасың, бары яшә әйдә. Караңгыдан сакла берүк йөрәгеңне, мин яратам синең иркен көлүеңне, һәм сокланам сиңа карап, тик үзгәрмә яшәргә яратасың, бары яшә әйдә. Караңгыдан сакла берүк йөрәгеңне, мин яратам синең иркен Һәм ниһаять көтеп алынган минутлар. Бу атланың лидерын ачыклар вакыт җитте. Ли Шамсинаның узган җәйдә исендә калган эш вакыйгасын җиткерәм. Балык тутырга барып, бер чиләк тутырып, күп итеп балык тоткан. 26 августта үзенең туган көнен уздырып, быел паспортлы булып куйган. Һәм өченчесе, хәзер сез караячак әткәй җырына клипны да нәкъ менә узган җәйдә төшергәннәр диде Рәсәй Федерациясенең тулы хокуклы гражданины Лия Шамсина. Yürek türünde sizge bulgan
Шулай итеп бүгенге топ клип хит парады дуслар тәмам. Ошаткан клипларыгызга тавышлар юллап аларны беренчелеккә күтәрегез. Тавыш юллауның 2 җайлы ысулын тәкъдим итәм. Беренчесе SMS рәвешендә 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап клипның кодын язып, икенчесе безнең сайтка tmtvonline.ru адресы буенча кирип. Шулай итеп бүгенгә мин Ильяс Газизов сезнең белән сау буллашам. Алдагы атналарда топ клип хит парадында шушы урында очрашканга кадәр. Пока.